Гәҗит битләрендә үзләре турында мәгълүмат кайчан басылыр, шулай конверт ачып сайлыйлар. Барлыгы 86 басма матбугат чарасы сайлауда катнашучыларга үз сүзен әйтү өчен мөмкинлек бирә. Электен эшләп килгән уже күнеккән партиялар булса, тагын жаңа партиялар бар, алар үзләренең платформаларын халыкка җиткерә, үзенең нәрсә бирәләр, нәрсә күрсәтә, шуңа мөмкинлек булачак барысында. Район газетлары алар менә атна сайын 2 чамасы бирәчәкләр алар. Басма мәгълүмат чараларында 512 язма чыгачак, бушлай урын һәркемгә тигез бүленә. 21 августа стартует. 21 августта сайлау алды кампаниясының иң кызыклы чоры матбугатта агитация башлана. Без бу этапка әзерләндек. Җәләбә уйнатуда бу чор үзе дә актив узар дип уйлыйм. Дәүләт думасына сайлауда 14 партия теркәлгән. Татарстанда 1 мандатлы 6 округтан 53 кандидат катнаша. На протяжении всей избирательной кампании, так сказать. Без сайлау кампаниясы барышында эш алып бардык, сайлаучылар белән очраштык. Әлбәттә, мәгълүмат чараларында агитация күп кешегә барып җитү мөмкинлеген бирә. Алып барылган зур эш турында мәгълүмат җиткерү өчен безнең партия бу мөмкинлекне файдаланачак. Проблемалар юк. Анда нәрсә әйтергә, нинди готовиться кирәк дип, юк, бернинди проблема да юк. Что телевизорда да без әйтәбез, что газетлардан да язабыз. Мин әлбәттә әзер бу форматта сражение алып барырга. Все зависит от формата. Барысы форматка бәйле. Гәҗиттә никадәр урын бирелә, шуңа карап алдан әзерләнгән материалны кулланачакбыз. Все агитационные материалы у нас готовятся заранее. Барлык агитация материаллары алдан әзерләнә. Шуңа да гадәти эштән сайлау кампаниясына күчү авыр түгел. Программаны тулысынча чагылдыру өчен берничә төрле вариант әзерләдек. Җирәбә уйнату иртәгәдә дәвам итәчәк. Телевидение һәм радиода бирелә торган бушлай эфир вакытын бүлешәчәкләр. Гөлнас Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.